Район хакимият бинасында Татарстан Республикасының халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова зәй гражданнарын кабул итә. Ирина Колесова физик мөмкинлеге чикле бала тәрбияли. Халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенә йөриләр, авыл җирлекләреннән үзәккә килүче авыру балалар өчен транспорт булдыру мәсьәләсе белән министрга мөрәҗәгать итте. Мөрәҗәгатьләр белән килүчеләр арасында пенсионерлар да, яшьләр дә бар. Районда кешеләр күбрәк эш турында мөрәҗәгать иттеләр. Нинди яңа һөнәргә укырга, кая, ничек укырга, яңа квалификацияны алырга һәм эш урынын табу турында. Без күрәбез районда һәм Заинскида бүген эшсезлек саны кими бара һәм шул ук вакытта бик күп эш урыннары. Һәр эшсез кешегә монда 4-5 эш урыны кабул итә алабыз. Күпчелек сораулар эшкә урнашу, социаль түләүләр, пенсионерларга юлда йөрү өчен, шифахана, курортта дәвалану өчен компенсация буенча иде. Барлык мөрәҗәгать итүчеләрнең сорауларына аңлатмалар бирелде. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.